Исәнмесез, Лейла сезме? Әйе, мин. Сезгә доставка. О, рәхмәт. Бу кемнән? Белмим, аноним диделәр. Матур көннәр сезгә. Бу алмалар сездәнме? Юк. Бәлки бу синнәндер? Юк, миннән түгел. Ой, Гөл апа, бу сездән түгелме? Юк, Лейла. Биләр каласы. Илүзә, сездән түгелме бу? Юк, без түгел. О, яблоко. Монда нәрсәдер бар. О, сәләт алмага чаланы.